Ни за кого, все бандюганы, все воры. Я ни за кого не буду голосовать. Кого не знаю из депутатов и не интересуюсь этим. Поэтому я тоже не буду голосовать. Мы еще не решили. Определяемся. Единая Россия инде без шуңарга ышанабыз. Ну, ярдәм итәр безгә. Ярдәмле, үзе дә ярдәмле, хәзер дә ярдәмле. Мин белмим пока. Әйтә алмыйм пока. Только не за Единую Россию. Против Единой России. Пенсионный, ЖКХ и все. А что толку-то от них? Только против. Конечно, за Единую Россию. Стабильность, прогресс, продвижение вперед. Не знаю, братцы, как понять. За кого? Ну, за Татарстан, наверное. Ну, за лучшую жизнь. За тех, кого знаем. Оглашать не будем. Скорее всего, не за кого. Я думаю, что победит Единая Россия. Потому что у них средств больше. Пресса ее раскачивает. Вот из-за этого. А в принципе, никто не знает, что они будут делать. Наших там нет, к сожалению. Тот, кого поставит, тот победит уж. Будем честны. Не знаю. Никому не доверяю. За своих. За своих. Как кто? Правительство наше. Единая Россия, конечно. Ну, почему? Доверяем? Берсе өчен дә юк. Нинди әйбәтлек күрсәткәннәре бар аларның? Бернинди ни пенсияне күтәрмиләр. Әле лекарстволар менә вообще ала алмыйм икенче ай инде. Быел бармаска булдым әле менә. Ну менә шуның өчен бернинди рәхәтлек юк безнең. Безгә күрсәтмиләр бөтенесе, ничек дип әйтергә инде. Халыкка тырышмыйлар инде, халык өчен. Только не за Единую Россию. А просто все против людей делают. Единая Россия. Ну, я наблюдаю вот политиков, поскольку они говорят реально. Я за коммунистов, за Зюганова. Ну, мы же старое поколение, это нравится. Әйдәгез КПРФ. Ну, нигә бездә һәрвакыт Единая Россия торырга тиеш? Ну, алар, менә карагыз, 2017 елда без, вот мин үзем 2017 елда мәктәпне бетердем. Әмма менә киләсе елда кечкенә балалар инде менә татар теленне укый алмыйлар безнең шикелле. Менә мин үзем Мәскәүдә июль һәм август аенда булдым. Анда реаль этот Арбат урамында кешеләр торалар, пикет анда һәрвакыт. Ә бездә бер нәрсә юк. Бездә чыксаң, хәзер шул ук минутта полиция килә дә сине, ну, арестовать итә. Конечно, за Единую Россию. Потому что она наша. Пока еще не знаю. За Единую Россию. Мне нравится. Они все одинаковые. Не за нас. Ой, да я была секретарем избирательной комиссии, так что мне это уже как бы все знаю.